Республика президенті Рүстәм Минниханов указы негізінде Қозандағы дары заводы қызмет фидақарлығы есіміне лайық болды. Әлгі предприятие Бейік Ватан соғышында жеңуге зор үлеш кіртті. Предприятияның абыруын көтеруде ғайлә династияларының тыңғысыз қызметін айырым белгілеп өтірге керек. Ветераннар дары заводынан инде күптән эштән китсәләр дә, биредәге хезмәт юлларын горурланып искә алалар. Идиатуллиннар гаиләсенең гомуми эш стажы 5 гасырдан артык. Монда әби-бабалары, әти-әниләре эшләгән, династияны балалары, оныклары дәвам итә. Рифкат белән Флора сугыш елларында әтиләренең хәрби заводны саклауда эшләвен искә төшерде. Әти-әни, сеңнемләр, кемнәр дә инде. Менә сеңнемләр эшли, бөтенесе семья белән. Анда ире, үзе. Бейік Ватан соғышы елларында хәрби серләр күп була. Ул чакта Казанда махсус техник бюроның иң яхшы инженерлары эшләгән. Алар җиңү хакына эшчеләр белән бергә заводта төн куңганнар, шартлаткыч матдәләр үрнәкләрен уйлап тапканнар, дары әзерләгәннәр. Легендар катюшаларга зарядлар җитештергәннәр. Шулай итеп башкалабыз Кызыл армия сугышчыларына хәлиткеч һөҗүмнәргә барырга булышкан. Заводта эш тукталып тормасын өчен янәшәдә яшәргә бараклар төзегәннәр. Балалар да өлкәннәр белән янәшәдә эшләгән. Хәтта төннәрендә шунда кунып, әрҗәләр өстендә буш урыннарда йоклаганнар. Сугыш вакытында менә шул әтиемнең абысының иптәше хатыны сөйлидер инде, алар өйгә кайтмыйча эшләрләр заводта торып, алар йокларга да кайда отопление булган җиргә төшеп шунда йоклыйдыр як, иртә белән шуннан чыгып тагын эшли башлыйдыр як. Бик авыр булды, шулай булса да түздек, эшләдек дип, шундай вакытларны сөйләп искә аладыр. Дары заводы әле дә дары исен хәтерләтә. Бөек җиңүгә юл шуннан башлана. Хезмәт фидакарлыгы дигән олы исем коллективны яңа уңышларга рухландыра, көч-куәт исти. Фарис Мөхәммәтов, Алмаз Хәкимов, Илдар Галәүддинов, Татарстан яңалыклары.